Әкият дөньясында яшибез икән, һәм сюжет тазагында калырбыз бергә, без бергә. Озын шул сиңа икән юл, тик каршылыклар бүтән юк. Мин килдем, диңгез чүлләр гиздем, мәхәббәт өчен бер генә адым бәхеткә калды. Эри бозлар арасында бер генә язмыш һәм кайнар сулыш кабатлый мин яратам. Әкият дөньясында яшибез икән, без икән, һәм сюжет тазагында калырбыз бергә, без бергә. Әкият